Бүйік жеңүүнүн 79 жылдыгына багышлап Томши yüzü бассейни янындагы майданчыкта 300 төп нарат агачы утыртылды. Акцияда 400-ге якын киши катнашты. Күн җиләс булуга да карамастан, районыбыз халкы бик актив, хәтер бакчасын бүген агач белән туландырабыз. 300-ге якын нарат алып кайттык. Инде бик актив кына район халкы белән менә шундый территориябызны яшелләндерү буенча бик күп хезмәт куя район халкы. Шуңа күрә мин бик зур рәхмәтлемен. Быйыл Хәтер бакчасы акциясының 5-нче сезоны старт алды. Бөек Ватан сугышы елларында һәлак булган һәр кеше истәлегенә 27 миллион агач утыртыла. Акциядә һәркем күтәренке хезмәт рухы белән эшләде. Агачлар үсеп киткәч мәйданчык бик матур ял урынына әйләнәчәк. Бүген яшьләр дә, өлкәннәр дә барысы бердән булып бушка чыктылар, бик теләп катнашалар. Көн салкын булуга карамастан барысында да хезмәт дәрте. Бу безнең киләчәк буыннарга шундый бер истәлек булып калыр дип уйлыйм. Хәтер бакчасына агач утыртырга дип килдек. Үзебезнең әфганчыларыбыз белән киләчәктә шушы матур агачларыбыз безне ышыклар, яклар дип ышанабыз. Безнең хастахана коллективы һәр вакыт шушындый мероприятиеларда актив катнаша. Әлбәттә, бүгенге субботникта да Хәтер бакчасында безнең коллектив катнашып, үзебезнең әзгенә булса да көчебезне куеп шушы бакчаны үстерүдә, аны киләчәккә тәрбияләүдә Алла бирсә инде үзебезнең өлешебезне кертәбез. Хәтер бакчасы халыкара акциясының бурычы рус солдатының батырлыгы турында искә төшерү генә түгел, бүген дә илнең тынычлык өчен көрәшүенә игътибар итү. Хәтер бакчасы акциясе азатлык өчен көрәштә үз гомерләрен биргән кешеләрнең истәлеген мәңгеләштерүне берләштергән хәрәкәт. Моннан тыш акция экология өлкәсендәге актуаль мәсьәләләрне хәл итү, җирлегебезне яшелләндерү, урманнарны торгызуны да күз уңында тота. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.